Кадерсез дуслар, ниһаят кыш безне үзенең салкыннары белән куркыта башлады. Элегрәк 50-60 градус салкыннар да булган әле. Тик без куркып кала торганнардан түгел. Әнә, танышым Марселия килеп җитте, хәзер аның машинасында җылынабыз. Сәлам. Нихәлләр? Кай киттең болай? Сине күрдем дә туктадым әле. Нишләп йөрисең иртүк? Машинаң кайда? Машинага тимәдем әле бүген Марселия. Институтка барышым, студент елларым искә төште. Мин дә шунда барам бит. Соң мин сиңа бүген очрап дөрес эшләгәнмен, әйме? Синең ни йомышсың анда? Мин дә шунда укыйм бит. Менә пединститутның 5нче курсына җиттем инде. Белемемне арттырырга булдым әле миндә. Дөнья үзгәрә, дөнья үзгәргән саен кешеләр үзгәрә, белем кирәк, күбрәк белү кирәк. Хәзерге тормыш ритмына яраклашып, яши белергә кирәк. Мин инде онытып бетергәнмендер. Син мине үзеңнән калдырма инде алайса, ярыймы? Ничек соң студент тормышы? Студент тормышы дигәннән менә шул парта арасына кирип утыргач, яшь чаклар, яшь вакытлар, мәктәптә укыган вакытлар, училищеда укыган вакытлар искә төшә. Шуннан да үзеңне студент итеп хис итә башлыйсың. Шунысы бар, вакыт җитмәүчәнлеге бик нык сизелә. Бит әле уку гына түгел, бөтен вакытны укуга гына бүлеп тә бетереп булмый. Концертларын да куябыз параллельно инде. Өйдә дәгән хозяйка буларак тормышны алып барырга кирәк, барысына да өлгерергә кирәк. Шуңа күрә студент тормышы әзрәк катлаулана төшә инде. Кыйрыклар да бар, экзамен көнне концертка киткән вакытлар да бар. Менә шуларны хәзер кайтып кире бирергә кирәк. Ул экзаменнарны, зачетларны укыганда да рус телен яратып бетермидерим, аңлап бетермидерим. Монда да шул проблема килеп чыга инде. Укыйм дигәч тә гел укып кына утырмыйбыз инде, башны аскаеп, гел уку турында гына уйламыйбыз. Аралаштырып концертлар бик күп була. Ярый, Аллага тапшырдык, кузгалдык. Аклык белән, бәхет, шатлык белән каршы ала безне ландышлар. Акландышлар чәчәк аткан язда бәйләнделәр. Икенче югары белем алу йөзеннән инде мин шушы югары уку йортын сайладым һәм ялгышмадым бу филология факультетын сайлап. Чөнки монда шул хәтле тәҗрибәле һәм югары белемле укытучылар укыта. Шуннан да теге кинодагы кебек 45 яшьтән соң тормыш яңадан башлана дигән сымак минемне үземне шушы яшьләр янында һәм үземнең курсташлар янында үземне яшьрәк хис итәм һәм белемем дә арта. Үзем дә шушы югары уку йортын тамамлаган студент буларак, минем хәзер инде гел күз алдына килә. Студент ул һәр вакыт ач, йокысы туймаган, кесәсе такыр. Син минем белән килешәсеңме? Әйе, мин сезнең белән бик тә килешәм. Чөнки студент вакытында шуннан да тәнәфесләр вакытында да һәр вакыт ашханәгә йөгереп, шулай ук дәресләргә дәгән соңга калулар була инде. Һәм шуннан да инде студентның кесәсе дә бик калын булмый. Стипендияны 5-4 билгеләрне алучы буларак мин 1300 сум акча алам. Ул сиңа җитәме ай буена? Ай буена җитеп бетмәй инде. Шулай ук яшь студентка шулай ашарга да кирәк, проездга да кирәк. Әтиәни кесәсенә карыйсың инде. Юк. Барыбер дәгән әти белән әнинең кесәсенә кергә дә туры килә. Экзамен алдыннан нәрсәләр эшләргә ярамый, булай итәргә ярамый, тегеләй итәргә ярамый. Кызлар, мин бит ялгыш шулай эшләп атканмын, экзамен алдыннан ярамый бит ул дигән шундай юраулар бармы? Янда юраулар бар. Мәсәлән, беренче юрау кемдер экзамен яки зачет алдыннан юынырга ярамый дип әйтәләр. Без үзебезнең курста шундай гадәт бар, беренче курстан алып, без дуга укыйдык. Һәрбер зачет, һәрбер экзамен алдыннан дуга укыйбыз. Һәм ул безгә шуннан да ничектер тынычландыра, ниндидер шундай
тәэсир бирә. Студент тормышында кызыклы вакыйгалар бик күп була бит инде ул. Сездә дә шундый очрак булмый калмагандыр. Но безнең төркем ул бөтенләй үзенчәлекле төркем дип әйтергә кирәк. Ул безнең көне буе кызыклы хәлләрдән генә торабыз без үзебез. Инде кызыклы хәлләрнең бик кызык та булмагандыр ул вакытта. Минем 3нче курста укыганда кызым туды. Аны инде зачетларга да, экзаменнарга да күтәреп кирергә туры киләдер. Берсендә өстәлгә куеп та торып тордык әле без аны зачет бергәндә үзе йокласын дип аны тотып торабыз үзебез. Экзаменнарның Ширазлашып экзаменга керәсез, әйме? Ширазлашып экзаменга кергән вакытларда булды. Аннан соң безне бит инде ирләребез дә көтеп тора төште. Ирләребез дә карап торды, төрле. Кем экзаменнан чыга, баланы шул карап торды инде. Быел факультетта зур үзгәрешләр булды. Безне чит телләр бүлеге белән куштылар. Хәзер без зур факультет булып торабыз. Филология факультеты елдан-ел үсә бара. Без бакалавриат бүлеген ачып җибәрдек. Шулай ук 9нчы сыйныфны бетереп, 11нче сыйныфны бетереп бездә документационное обеспечение управления һәм архивоведение дигән белгечлеккә белем алырга мөмкин. Студентларга бер теләк, алар тырыш булсыннар иде, тукталып калмасыннар иде ирешкән уңышларында. Алга карап, тормышларын күңеллерәк итеп яшәргә өйрәнсеннәр иде. Мин үзем институтка укырга кергәннең 1нче елында ук Тулай торакта яши башладым. Һәм инде без анда 4 кыз яшибез, бик күңелле яшибез дип әйтә алам, чөнки инде кызлар барыбер ниндидер бер атмосфера, шундый яшьләр һаман бөтенләй бер кайнап, мәш килеп тора бүлмәбез. Авылдан бәрәңгесен дә, итен дә алып киләбез, барысы да бар. Укудан буш вакытларда инде шул өстәмә рәвештә сатып алу сферасында дип әйтимме соң инде шул өлкәдә эшлибез. Менә минем үземә шәхсән беренче тапкыр Казанда университетта укганда инде Вахитов исемендә химия комбинатына барып, анда сабын заводында менә шулай төннәрен эшләргә туры килә иде. Анда безгә шул бер сменага 25 сум бирәләр иде инде. Ул әлбәттә үзенә күрә бер стимул иде безгә. Сез безне аномастикадан укыткан идегез. Менә шул вакыттагы студентлар белән бүгенге көндәге студент арасында аерма бармы? 90нчы елларны алып карасак, студентларда белемгә карата булган омтылышта берникадәр сүрелә төшкән иде. Ә менә 2000нче елларны алып карасак инде бигрәк шушы соңгы берничә елны киресенчә белемгә карата булган кызыксыну артуы сизелә. Менә бу әйбер мине шатландыра дип әйтәсем килә. Тагын әйтәсем килгән фикер шул, безгә үзебезнең милли йөзебезне җыймаска, югалтмаска кирәк. Төрле чаралар үткәрү, менә мәсәлән шул ук әйтик, язучылар белән, шагыйрьләр белән, шулай ук башка сәнгать әһелләре белән әйтик, конференциялар, семинарлар, менә шушы әйберләр киләчәктә сакланып калсын иде. Хөрмәтле көндезге һәм читтән торып уку бүлеге студентлары һәм белем бирүче мөгаллимнәр, якынлашып килүче бәйрәм белән сезне. Biz студентлар һәр вакыт яшь, һәр вакыт матур, һәр вакыт үзебезне бик зур бөеклектә дип хис итәбез. Шуннан да студент ул яшь булып калуның сире. Без читтән торып уку бүлеге студентлары сезгә бары тик ныклы, кирәкле белем, киләчәктә бәхет уңышлар һәм үзегез укыган уку йортын бетереп, шул юл буенча үзегезнең тормышта юлларны табарга, ә инде безгә шул эштә укуның кирәклеген тоеп яшәргә насыйп итсен. Бәйрәм белән сезне. Студентлар, бәйрәм белән! Әйдә кайтарып та куйым инде Илсия. Әллә берәр кая кереп ашап эчеп алабызмы? Вакыт тар бит, Марсилия, башка вакытта иркенләбрәк яме. Әле мин сине бер тәмле ризык белән сыйлармын. Камырга манып пешерелгән балык әзерләргә өйрәндем. Аның тәмлелеге. Без еш кына пешерергә яратабыз, әмма дә ләкин бик сирәк кенә әзерләнгән ризык та бар. Ул кыздырылган Сөләйман балыгы була. Моның өчен алабыз Сөләйман балыгын, каймак 200-250 грамм, бер йомырка, шикәр,
Tuz, soda, un и лимон суын. Сөлейман балыгын унда әвәләп пешерәбез, ягъни рыба в кляре. Эшне башлыйбыз. Балыкны кисәккә бүләбез. Мин аны алдан чистартып куйдым. Сөяктән алып тәлинкәгә куябыз. Лимон суы белән мариновать итәбез. Хәзер камыр ясыйбыз. Шуның өчен каймак алабыз. 250 грамм. Бер йомырка. Аз гына шикәр комы. Аз гына туз сибәбез. Пычак очында сода. Һәм бутыйбыз. Хәзер ун салабыз. Һәм камыр басабыз. Менә камыр әзер. Куе каймак дәрәҗәсендә. Хәзер балыкны кыздырабыз. Май кызган. Хәзер кайнар табада балыкны кыздырабыз. Манчыйбыз. Камыр белән каплансын. Аз гына кызаргач, әйләндерәбез балыкны. Тәмле булып кызарган. Майы сеңсен өчен без салфетка белән капланган тәлинкәгә куябыз. Безнең балыгыбыз әзер, витаминнарга бик бай, үзегез күрәсез, бик тиз әзерләнә. Менә табыныбыз әзер. Балыкны лимон кисәкләре белән роза чәчәге ясарга була. Бу ризык янында төрле яшелчәләр булырга тиеш. Ашларыгыз тәмле булсын. Бүгенге көндә үзең нинди эшләр белән мәшгульсең? Энергетик мәдәният сарайында инде менә Аллага шөкер бик яратып 14 ел анда җырчы булып эшлим. Профессиямны бик яратам. Үземне инде бүтән профессиядә күз алдына да китерә алмыйм. Анда эшләүче коллектив миңа бик ошый. Гаилә тормышына килгәндә мин инде 2 малай үстердем. Алар инде хәзер зурлар. Алар үзләренең тормышлары. Балаларга шушы концертлар белән вакыт тәрбиягә аз бирелсә дә, Аллага шөкер, балаларым бик тәртипле булып үстеләр. Хәзер инде үз юлларын табып, үзләре яши. Синең 73 яше белән баручы әбинең компьютерда хәреф җыеп утырганын күргәнең юктыр әле. Надежда апа белән мин балаларым укый торган мәктәптә таныштым. Бер кичәдә ул үзе язган шигырьләрне укыды. Надежда Филатова-Санукова һөнәре буенча биолог, тик гомере буе әдәбиятка, сәнгатькә гашыйк. Кулыннан килмәгән эше юк. Өендә барысы да диярлек аның кул хезмәте белән эшләнгән. Чәчәкләр бәйли, картиналар чигә. Әле аны төрле бәйрәм чараларына катнашырга да чакыралар. Гомумән, аның бер буш вакыты да юк. У меня грамота за лучшего старшего по дому. Я старшая по дому. Я старшая по подъезду. У меня грамота есть лучшая старшая по подъезду. Я получила грамоту, 2 место в празднике цветов за лучший букет. Потом я участвовала в супербабушке в 2010-м. Я из 29 человек я заняла 3 место. Вот это очень хорошо, это очень замечательно. Вот, поэтому я вообще вот у меня жизнь идет, кипит. Улы яшьтә булуына карамастан, менә шундый кичкенә сәйләннәрдән төймәләр тизә башлаган. Һәр күлмәкнең үз төймәсе бар ди ул. Иң кызыгы шунда, бу эшләрне ул күзлексез эшли.
Серый маленький мышонок едва вылез из пеленок, не послушал свою мать, побежал один гулять. Погулял совсем немножко, и попал он в лапы к кошке. Мама вовремя успела, а то б сыночка кошка съела. Надежда Филатова Санукованы Агния Бартуға тыңлиләр. Чөнки ул да шигырьләр яза. Алар бик гади, укырга җиңел, шул ук вакытта тирән мәгънәгә ия. Хәтере бик яхшы, барлык шигырьләрендә яттан сөйли. Беренче китабын нәниләр өчен бастыра. Гел уйламаганда оныгы өчен язган хатлардан туплый ул аны. Соңгы китабын хатын-кызларга багышлый. Минем кебек ялгызлар күп дөньяда, алар яратып яшәргә хаклы ди ул. Судьба не дала мне семейной жизни, Бог. Но судьба подарила мне прекрасную дочку и внучку. Вот. Друзей много. И я себя называю, как бы там ни было, счастливой. Но хотя, когда мои стихи читают, женщины плачут. Жизнь серой птицей пролетела. Были рассветы, был туман, любовь была и расставание, встречи были и обман, подъемы были и падения, бугры, ухабы, ровный путь. Но сколько надо сил, умения, чтобы с дороги не свернуть. И Бог давал мне эту силу. Я шла по жизни напролом, жила свободная, как птица, но с одним крылом. Мондый өлкәннәр күбрәк булып, алардан үрнәк алып яшәсәк иде. Хәрәкәттә бәрәкәт девизын чын юлдаш итеп алган әбигә исәнлек, саулык телибез. Менә супер әби бу. Әле җырлыйда торгандыр. Люсия бит әле минемдә бер яңалыгым бар. Әле менә күптән түгел көз көне генә бер яңа җырыма бу инде җыр Гали Әхмәт Шаһи сүзләренә Рөстәм Фаттахов кие видео клип төшердек. Бу җырны мин бик яратып башкардым. Инде мин аны күптән яздырган идем. Ләкин ничектер күптән эшләткән идек, но ничектер мин аны җиренә җиткереп җырлый алмаган идем. Менә бу юлы инде ничектер илһам килдеме, бу җырны без эшләп бетердек. Һәр кемдә бары була диләр, күргәнем юк әле барымда. Кайда соң син минем насыйп ярым, йолдызларга менеп карыйма. Әллә кайда йөрмә кил яныма, яңгыр тамчылары булып та, хыялымда йөрткән асыл ярым, мин эзләп сине яратам. Әллә кайда йөрмә кил яныма, яңгыр тамчылары булып та, хыялымда йөрткән асыл ярым, мин эзләп сине яратам. Менә кайтып та җиттек. Рәхмәт сиңа. Иҗат уңышлары телим. Тагын сине шулай сәхнәләрдә бик озак еллар күргәсең. Рәхмәт, тагын очрашырбыз әле, ярыймы? Ярый, Илсия, сиңа да үзеңә дә уңышлар. Әкрен генә йомшак карлар ява. Күңелләргә сафлык, моң салып. Һәрбер йортка бәхет, шатлык килсен. Кышкы бураннарга уралып. Сау булыгыз, дуслар.